Сіз бит инде жырчылар, артистлар, алардын албетте сахна ортунда бирен инди можаралык кызыктуу окуйгалары болмойчу калмый. Рахим итеп берерсин сүйлөп кетиңиз эле, тамашачыларга да кызык болор иде. Ренис Габбасов менен бейли, белки Зәлилә белән бейлидер, белки Рифат Фаттахов, Хуҗа кыз белән бейлидер. Тарихлар күп бит. Булды, менә Ютазы районында булды бу. Мин Рәнис белән Галия Баны җырын башкарам. Татар халык җыры бит инде, баянга. Рәнис башларга тиешие. Мин үземнең чыгышымны җырлап бетердем дә Рәнисне чакырдым. Рәнис килми. Ярым әйтәм, үзем башлыйм. Бер куплетны җырлап бетердем, Рәнис юк. Икенче тапкыр кабатлыйм. 3 тапкыр кабатладым, бер 2 елны. Рәнис чыгыр дип. Карыйм, Рәнис йөгерә килә. Микрофонны алды, йөгерә сәхнәгә чыкты. Теге тыны кысыла инде моның дип җырлый инде. Мин инде түзә алмадым, артка бардым да көләм инде, чыдый алмыйм, менә түзә алмыйм. Баянист көлә, үзе уйный, нәрсә эшләргә белми, тирләп бетте Рәнис. Шуннан Рәнис җырлап бетерә алмады, суза алмады. Дип туктады да бу. Мәйтәм, минем булай Галия Баны җырлаганым юк дип әйтеп кенә куйган идем. Микрофонсыз әйттем галиме. Рәнис микрофон тутты. Минем дә дип бөтен халыкка шулай дип әйтеп куйды. Анасын бөтен халык көлде. Мәйтәм, гафу итәрсез инде дип яңадан башладык инде. Рәнис әйтә, гафу итегез инде, беразга югалып калдым, сәхнә артында үз уйларым белән йөридем дип әйтеп куйды. Рәнис белән эшкә булган, эшләгән булган бу вакытта. Без аны сөйләшеп торайык аның белән. Нәрсә сөйләшкәннәр инде. Андай аңлатыла торган булды. Бер тапкыр менә ул 3нче елны булды бугай. Безнең без киенгән концерт алдыннан. Без гримеркада утырабыз сөйләшеп. Безнең концерт тотынырга тиеш. Гадәттә безгә инде сообщение язалар да, башлыйбыз дип без барабыз да басабыз, әзерләнәбез, микрофоннарны алабыз. Концерт башында безнең шулай музыка бара, һәм анда берәм һәрберебезне игълан итәләр анда. Азат Абитов диләр, мин чыгам да поклон ясыйм. Гөлсин Абдуллина диләр, Гөлсин чыга, берәм шулай чыгабыз. Ипәрдә ачылырга тиеш. Ипәрдә ачылырга тиеш ул вакытта. Хәзер утырабыз без гримеркада. И кабынып китмәсме безнең музыка. Без аны таныйбыз инде әлбәттә. Ул җыр концертның башында җырлана торган җыр. И без киттек, шабабыз, дүртәвендә Айсулу иде бугай, мин дүртенчебез. Шаба чыктык, микрофоннар тора, һәрберебезнең безнең аерым микрофон. Үзебезгә аерым бер микрофон килгән. Без уже белмибез кемнеке нәрсә, алдык та уже мине объявить иттеләр. Мин чыктым. Пәрдә дә ачылмаган әле. Пәрдә ачылып бетми. Азат бул айтып чыга, без бетеребез. Шулай ашага чыктык, аннары җырлаган вакытта микрофоннарны алыштырып бетердек. Менә шундый кызыклы хәлләр булгалы инде. Аны искә төшереп көлә торган гына вакыт иттереп калдырасы була. Чынлап та кызык.